Төрле темага җырлау ничек ул? Минем белгәнемчә, күп җырчылар, барысы да түгел, күбесе әйтәләр, бу җыр минем язмышыма туры килми, бәлки алай түгелдер, тегеләй-болай дип. Минем уйлавымча, җырчы ул как проводник, халыкка еткерүче генә. Менә әйтсен, например, сагышлы, бик моңсу җыр икән, әйтергә кирәк просто халыкка җыр алдыннан, Аллага шөкер, минем язмышым шундый, бәлки залда шундый язмышлы кешеләр бик күп утырадыр. Мин сезгә телим, теге кайгыгыз булса, соңгысы булсын, нитеп, матур итеп әйтеп җырларга кирәк. Ә кемнең, менә мин үзем турында әйтеп китәсем килә, репертуар бик мөһим әйбер инде ул. Бер эссе, бер салкын булырга тиеш халыкка, менә җырларны да шулай. Бер җылатып, бер көлдереп ала торган моментлары күбрәк булса, әйбәт булыр иде. Төп эшебез, Айгөл, төп эшебез, менә шуны онытмасыннар ие, халыкны тәрбияләү. Шуңа сәхнәдә бөтен әйбер дә мөһим.